Hulu taqdim eti. 20 televizion animatsiya ishlanmasi. Капитан көндәлеге, Йылдыз көне, Лур һәм Унда никахының 63 еллыгы. Планета Экспрессқа Омикрон Персей 8-ге антны яңарту тантанасы өчен азык-төлек китерү йөкләнде. Бу яшымда моны эшләячәкмен дип уйламаган идем. Профессор әфәнде, ягулык күрсәткече. Дөрес аңлаган булсам, без су астында. Сез дөрес аңламагансыз. Бендер әфәнде, туй торты әзерлеге. Күбрәк каймак үстәргә тырышам. Барлык системалар да бик тәмле. Доктор Зойдберг, тортка сузыласызмы? Юк, шулай, капитан. Үзеңнең балык күпертмәсен аша, диңгез маймылы. Барлык системалар да тәртиптә, ләкин төркем уяу булыгыз. Нигә икәнен белмим, ләкин сизүем буенча, монда нәрсәдер дөрес түгел. Барысы да яхшы, Лила. Без галактикада иң яхшы илтү мәҗлес хезмәте. Әйеме, Төркем? Нәкъ шулай. Дөрес. Төп түгел. О, рәхмәт. Син мине тынычландыра беләсең. Фрай. Мин монда шуның өчен татлым. Футурама түләү сыйфат өчен түгел, ә авырлык өчен алына. Язучы авторы Мэтт Грейнинг. Үлем безне күчергәнче, Лур һәм Унда. Бу кыслалы Рангунмы? Юк, бу доктор Зойберг.